Xeyri sağatda, hürmetli dostlar, üfü vaqtı 19 saat, demek üfü vaqtı tapşırığı tыңlayығыз. Hem qarayығız, biz her vaqtı saat tura efirde işleyimiz. Telefon handары өзгеріші, 2-95-92-72, üfü qalanın kodu 347. WhatsApp handары 2-37-2-40-24-24, hizden her vaqtı şıltıratulар kütəviz, xəbərlər kütəviz WhatsApp handarına. Hem elbette bugünkü bizim temamız Lübizar Harbi Tarixi Klubuna 10 yıl. Hem o şu yüzükten biz elbette onun yeteksihin birinci Başkurt Atlı Polk Harbi Tarixi Klubu yeteksihi Başkurtistan Respublikanın Medeniyet Hizmetkari İldar Yındılaulı Şeyhmetov saqırdık. Hayırlı kez. Hizde kuruğuma bek şatmın bu studiyala hem elbette asın көңілден bizden buna şu kampanyanın hizde qotlap ötkekile oşunday kurkem belekey gine юбилей qılmınan deb aytam. Belekey tavgı tüngərək юбилей var indi. Tavgı. Нишләп Lübizar ismin alırğa buldunuz siz? Biz isimde klubda oylaganda 10 yıllık noyabr-dekabr aylarında учредительный собрание иптәштәр әйтә биреп куйдылар инде. Беренче Башкорт атлы полк дип аталдык. Юристлар Әйшә беренче. Чөнки республиканың гына халкыбызның тарихта ватан сугышында катнашкан полктарның 20 дигән номерация аны хакланган. 20 Башкорт атлы полкы тәүге алдынгы линияларда фронтта катнашкан. 1712-14 елларда. Һәм без клубты төзегәндә мин үземә максат куйдым. Бүтән эшләрне эшләп бетереп тә булмай, бүтән иҗади фикерләрне. Оны халыкка калдырырга кирәк. Халыкка 2-нчесе, 3-нчесе, 4-нчесе, 5-нчесе һәм 20-нчеләре кала. Алгандар, эшләгәннәр егетләргә әле 19 хәрби тарихи клуб эшләп була, номерация эшләп. Мәсәлән, Ишембай Йорматы егетләре 2-нче Башкорт атлы полкы дип үзләренә клуб эшләй ала. Әгәр дә бардым башкортлары Пермь ягында эшләһәләр, улар 20-нче Башкорт атлы полкы хәрби тарихи клубы эшләй ала. Буна нишләп буна һез бит инде хәрби тарихи клуб дип ханалагыз. Бул һезнең клуб ниме менән гомумән шөгыльләнә? Клубның тәү максаты устав буенча үзенең исендәге тәртибе белән хобби. Үз эшмәкәрлек нигезендә туплана. Уның төп максаты хәрби тарихи тергезү, киемнәрдән башлап, амуниция, әйберләр, реквизитлар, поход җиһазлары, хәрби коралларның өлгеләрен, югалгандарын тергезеп, кулга тотып, петардалар, махсус зарарсыз тавыштар сыгара торган химиялгә yetkертеп, законлы рәвештә, булай тәртипле рәвештә хәрби тарихи походларда катнашу. Шул катнашкан сакта киемдәр дә, җиһазлар да төймәләрдән башлап, эске носкиларыңдан башлап, аяк баштарыңдан башлап, бөтенеһенә тиклем дип әйтәйек. Димәк, эске генә кием түгел, хатта эске киемдер. Шуның тарихи мәдәни катламларга, тарихи мәдәни киемләргә барып тоташа. Ул костюмдардан күренә. Әдәптән, тәртиптән, йөрмөңдән, фольклордан ул артабан яшәп китә. Димәк, без бит инде моны тарихта өйрәнгәндә, Башкортстан тарихына алып күз алып үткәндә, без һәр вакыттагыса ничектер уның өстенән генә үтеп киткән кебек тоела. Әлбәттә, вакыт шулай тизрәк үтә бит инде. Һез димәк, тарихты гына түгел, тергезү түгел, уның ниндәй киемендә, ниндәй көнкүрештә кулланган әйберләре, һәм хатта әйтеп торам. Ашаган ризыгы шунда. Ашаган ризыгына тиклем һез тергезә. Һөйләшү кимәлле шунда. Димәк, хатта һөйләшүдә ничек бер-беренә мөрәҗәгать иткән мәлдәләр. Менә мәсәлән, менә аттарды күрәгез, безнең атсыз без реконструкцияга гомумән сыкмай башланык. 10 ел эчендә без бер вакытта яйлап катнашмайбыз. Безнең максат Башкорт халкы яузарда, тарихи мәлдәрдә һәр вакыт атта булган. Уның Башкорт аты булган. Уның аты булгас, безнең яугирлек кыяфәттә халыктар дөньяла без үзебез дә киләсәк буынга тик атлы башкортлар булып кәүдәләндереп күрәтергә тиешбез. Һәм без аны максатлы рәвештә, уңышлы рәвештә ирешеп
өлгәшеп киләбез матур итеп. Ә менә нишләп шундай менә шәп шундай клуб бит һәм ул менә 10 ел элек кенә барлыкка Ул килгән. 10 елгылык шул исеме яңадан уставта тергезелгән. Перерегистрация була инде. Яңа форматка күчерелгән шулай итеп. Мин дөрес әйтелһәм, был клуб гомумән әйткәндә 30 еллык тарихы бар. Бул дөресме? Шул артыгы менән. Ана уның башында Рөстәм Искужин, Мәхмүд Сәлимов, Салават Хәмидуллин, Руслан Илшат Кемал анда Камил Рәхимовтар кебек башка бик күп егетләр торалар аның башында торганда. Минең тистердәрем. Шул бер тистердәр инде. 60-нчы елларда тәрбияләнгән, үскән, сыныккан дәвр балалары. Менә 30 ел элек тәйегез бит инде 30 елдан ашу тәйегез башлап киткәндә. Әлбәттә кыен булгандыр инде бит. Кыйынды уйламайсың ул. Ул бит иҗади эш. Билдәһез әйбердә эшләү кыен булмай. Юк, хыялланып, юк, беләгезме, юкмы, менә хыялланып йөргәндән һәм уны тормышка ашырыр өчен әлбәттә күп шундай бер барьерлау үтеп китәргә кирәк бит инде. Шулай, менә мин үзем сөйләп бирәм инде. Чөнки мин шул егетләр менән әлегә әйткән иптәшләр менән шул 92-нче елларда, 91-нче елларда, 93-нче елларда күрешеп яшәгәнмен. Өфөгә райондан килгән сактарда халык йыеннарында йылганда. Уларның Өфөлә башкала тирәһендә мавыгып йөрүләрен күргәч, мин районда ла кызыккынып киткәнмен. Районда кызыккынып яшәү, авылда яшәү ул бундай кызыккынуларга бик якын китермәй, чөнки мал-туар баса кешене. Ә менә Өфөлә халалар урбанизация булган ердә ана шуны тормышка ашыру өчен мин 13 ел буе шул районда яшәп, адактан инде шуны тормышка ашыру өчен махсус рәвештә Өфөгә күчеп яшәп алып киттем. Уны беркемгә лә махсус дип әйтеп булмай. Ләкин төптә күңелдә Өфөгә лә яшәргә ризык язган, шуны мин тормышка ашырырмын дигән өскә хыял җибәрелгән. Ул кабул булган. Бuna бит инде Любизар хәрби тарихи клубының исеме менә 10 ел элек бит инде яңадан эшләнелде тинегез. Алдагы исеме ничек генә? Алдагы исемдәр ана Рөстәм Искужиндар итәкләрен вакыттарда Ватан Казахи хәрби тарихи корпорация, шулай инде Ватан корпорация дип атала инде үзләренчә ул вакытта. Шуны уларның хәрәкәте шул барбар Бородино яландарына барып, Мәскәү өлкәсенә барып, тарихи юбилейларда башкорт халкын үзешмәкәр күрәткеләп йөргән вакытларында уларны халык яратып Төньяк Амурлары дип атаналар. Һәм Төньяк Амурлары дигән төшенчәгә халыктың бигрен замандагы халыктың игътибары арта төште. Ул үзенең бурыстарын үтәп, ул корпорация Ватан Казахи клубы дип аталып, үзенең яшәп киттеләр, таркалдылар. Естественный процесс. Ләкин ана шуннан 13 ел үткәч, минең күңелемдә шул хыялларны яңа форматка куеп, яңа педагогик тәрбияви максаттар куеп, уларның хаталарын кабатламаска тырышып эшләп алып киткән ошо не инде ул. Димәк, аларның алган тәҗрибәһе һезгә менә яңа эш алып барганда күсәк илешлек дип атала. Менә мин шуны теләйм, ишетеп торган кешеләргә лә үземә лә әйтәм һәр вакыт. Башкорт халкының тарихи бай. Ул бер вакытта югалмай. Әгәр үзебез тарихи хәтерне хаклап бер-беребезгә бирә белсәк, юмарт була белсәк, кызганышып утырмасак, өстенә басып юмылмасак. Уның менән тарихыбыз менән махаю түгел, бүлешә белү кирәк, дөрес итеп. Уны киң даирәгә таратырга. Халкыбыз кайсы дөньяның тарафына барып сыгып, данланып кайткан, шул яктарга барып йөрүп, әле лә шуларны күрһәтеп торга кирәк. Мәдәни кимәлдә, рухи кимәлдә, фәнни кимәлдә, тарихи кимәлдә. Менә һезнең аңлавым буенча менә хәзерге без һөйләшеп утырабыз. Любизар дип бушка гына аталмаган икән дә дип тә. Чөнки менә 10 ел элек һанап караганда бу инде 2012 елга тап килә. Һәм 2012 ел безнең шулык безнең башкорттар Парижда булган. Бородино явында катнашуына, Ватан һугышында еңүгә өлеше кирәтүенә 200 ел ине. 200 ел. Әнә без баягы шул һөйләпкә барып битәйник, икенче күп мәсьәләләрне уже айкап сыктык. Менә хәзер әйтәм. Ни өчен Любизар булды? Беренче башкорт атлы полк әйттек бит инде. Менә шунда иптәшләр әйттеләр. Командир,
Тәләтәләр инде түгәтеп тәйтәләр. Шулай юлалар хакланырга тиеш. Уны минең өчен әйтелмәй, ул ана шул булган вазифа өчен әйтелгән. Шуның өчен унда әйттеләр. Әйдәгез, Кутузов бит безнең шул вакыттагы данлы гаскәрде, халыкты полководец буларак мактап киткән. Любезные вы мои башкирцы, хорошо деретесь, молодцы дигән. Любизар һәйкәл булып калган халык хәртерендә фольклор, evet. Ana şol hüzdüler, Lübizar hüzdünde indireyik dinler. Şuna birinci Başkurt atlı polka degen hüzge yanına Lübizar tip indirdik. Juristler şuna nıgıttılar. Biz klubtun isimi şulay. Ozun gana itip yangıra hala. Kırkağına itip halıktın көңіліне yatты indi. Şulay yaşar yatabız. Мына һез әйттегез бит инде төрле тарихка кагылган киемдәргә, көнкүрешкә һез яңынан тергезеп эшләһегез дип эшләрде. Архив менән эшләргә туры килә. Әлбәттә, монда кул осталыгы ла кирәк, түәллек тә кирәк. Бара ул, былай да матур бит ул дигән төшенчә бездә көн тарала башлаган инде. Бара ул дип. Монда әйберләр дә килә башлаган инде яныбызга. Без алай түгел. Безгә алай һис ярамай. Архивтарда нимә фрагментально һәм нисектер хакланып калган документально. Без шуларны тергезеп өйрәнергә тиеш. Ул мисалдар дөньяда күп. Бүтән халыктар түгел яшәйдер, шулай кынып түгел. Без дә шулай дөньяның формулаһынан ситләшергә тиеш түгелбез. Һезнең үзегезнең музей бармы? Ул менә һәр катнашучы үзендә хаклай инде ул үз әйбердән, шәхси әйбердәрен. Үзенең киеменә, үзенең размерына яһап эшләнгән бит инде. Бик музей төзүгә килә инде. Уны күбрәк без әйтәбез, менә аңлаешлы тел менән балконнарда хаклайбыз үзебезнең. Тулы беткән балконнар. Менә җәмгыятьнең әзерлеге кирәк. Хуҗаларның, җитәкчелектең республика күләмендә мәдәният министрлыгының ул кимәлдән дә узыбрак хөкүмәтебезнең дә әнә шулай җәмәгать оешмаларына игътибары кирәк. Шул сакта ул игътибар менән полуподвальный тәҙрәһеҙ ер астында төшөп киткән земля подвалда яткан клубтарды өскә сыгарга кирәк, кояшка сыгарга кирәк. Яшьләргә шунда ирек асыласак, шунда иҗат яйласак, шунда музейлар барлыкка киләсәк. Һезнең шундай уй юкмы? Мәсәлән, минең үземнең шундай шәхси тәкъдим. Һез бит инде тергезегез нинди дә булһа әйберде бит инде. Шул әйберде ничек дөрес эшләргә дигән схемалар яисә фото һүрәттәр менән эшләп, мәсәлән, шул сайтка һалганда үзегезнең сайтыгызды булдырып. Сайттар булды ул. Төзүнек сайттарда, доменнарда эшләнек, ләкин ул җәмәгать кимәлендә булгас, капыл гына эсенеп кенә егетләр тотынып китәләр, 2 айдан, 3 айдан уже онытылып та китәләр, шуның регулярность югала. Мәсәлән, шул булган тип бүрек дип. Һуңгы елларда әйткәндәй бүрек безнең республикабызда шәп кенә һатыла башлаган. Юни айырып тагыла әйтәм әле үзе. 2 койрыклы булудан әзрәк самаланып, тукталып, ысын тарихи кыяфәтенә күсә башланы. Һәм мин хатта беләһегезме юкмы, 1 ел элек булды микән, ел ярым элек микән, мин автобуста китеп барганда, 2 егет шул бүрек менән китеп барай. Мин һораным бит, һез бернидә концерттан кайтып барагызмы, һез бәюсеме? Юк та без үзебез шулай дип киеп йөрибез. Һәм нисек тә булһа яйлап модага инеп бару, әлбәттә безнең күңелдә генә тик рәхәт булып кала инде. Һәрбер башкортка шундай. Һәр дәвердең шулай үзенең дәртле бер осоры була, яшьләрнең үзенең романтикаһы була. Олардың ниндәдер файдалы эштәр эшләргәләре килеп тора, востребованность булырга тиеш. Менә шул безнең үзебезнең максат инде киләсәк буынга позитив максатлы юнәлеш биреп калдыру. Ылыктыра белү. Әгәр дә ул берничә кимәлдә шулай тормышка ашып, кешеләргә йогынты яһайлай икән, без бәхетле, үзебезнең максатка устав нигезендә лә былай да күңел менән дә иришкән бездер дип канәгатьлек кисерә алабыз дип уйлайм үземчә. Бүтәһен дә каплап өстенә ятып, объятне ул мөмкин түгел. Ләкин файдалы эшләр эшләүнең даирәһе бик киң, кайда нимә теләйһең, шуны матур итеп уйлап эшләп була. Менә унда инде бер үзең эшләмәйһең, менә команда кирәк. Команда һәр вакыт бер кеше бер нимә эшләй алмый. Кеше ул җәмгыять коллектив продукты. Һезнең менә клубта нисә кеше әлеге мәлдә? Клубтың менә кирип сыкты дигән күк кенә
Төшенче юк. Төшенче юк. Онда ничә кеше дигән понятие бездә куйманык. Безнең максат кешеләр, минем уемса былай дип җавап бирәм инде. Әгәр дә кешеләр кызыксынып сораны икән, бер сорауды, үзенең мөнәсәбәтен белдерде икән, кайдандыр ситтән булса ла күзәтеп, урыкланып, без күрмәгән җирдә үзе яшәп ята икән, үзенең өметләре, хыяллары менән. Безне еш кына күзәтә икән. Хәзер бит интерактив заман, телевизор бөтен масса эшләп тора. Шул кешеләр халык, значит, безнең яклы, безнең менән бөтәһелә бер иш киенеп тәйярга тиеш түгел. Бөтәһелә клубка костюм менән дә килергә тиеш түгел. Кемдәдер без мәсәлән ярдәмдәрдә алабыз инкогнито. Улар үзләренең исемнәрен дә әйтергә кайбер чакта миңа әйтеп куялар, әйтмәгез диләр. Скромно. Димәк, ярдәмчылар бар. Ярдәмчылар бар. Ярдәмсез клублар яшәмәй ул. Ул үзешмәкәр ошо юнәлештәр, ул һәрвакыт халык ярдәменә яшәй. Менә без күпме халыктан ошо еллар эчендә ярдәмдар алдык. Мин менә башы еренем ушулай итеп, зур итеп халкым алдында. Халкымдың алдынгы кешеләр алдында. Билдәле һәм билдәһез кешеләр алдында ла. Бүген аларның исемнәрен санап китсәк, ошонда сәгатьтәр җитмәс ине. Эфир итмәсен. Соңсын мин рәхмәтемдә әйтәм, иң беренче. Безнең теләгән, мәсәлән, аны аттарды күрдек фотоларда. Ул әйәрдәрде миңа бит халык ярдәм иткән алып биришергә. Югандәрде. Димәк, уны бит инде кул эше. Кул эше, улар без сатып алганбыз, ләкин кайдан сатып алганбыз? Үзебез дә яшканбыз, үзара ла яшканбыз, ләкин ситтән энне сумман халкым ярдәм итте. Безгә юлга сырып китергә кайбер чакта кытлыктар туры килә. Кайбер атта үзебезнең юлга үзебезнеке җитә дисәләр. Ләкин иң кирәкле вакытта халкым ярдәм итә, министерство, мәдәният министрлыгы ярдәм итә, авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәм итә. Фонд социальной поддержка ярдәм итте һуңгы елларда. Ипподром Акбудат аттарын биреп тора. Аттарды безвозмездно биреп торалар. Ләкин уларда йөртер өчен машиналар кирәк. Коневозка. О коневозкага ГСМ кирәк, водитель кирәк, һәм ул техника. Уга бик зур суммалар кирәк, ерак юлларга барыр өчен. Мәсәлән, Мәскәү өлкәсенә барыр өчен, или Липецк өлкәсе Тирбон рубежына барыр өчен катнашыр. Һез бит инде төрле сараларда ла бик актив катнашасыз. Шулык менә һез әле әйтеп үттегез бит инде. Мәскәүдә әле бит төрле Һабан туйлары булган сактала. Без бардык 2019 елда времена эпохи дигән дәверләр һәм замандар дип аталалар инде ул тәрҗемәһе фестивальгә. Һәм унда шул фестивальдән бик кытлык кисереп, кризис кисергән вакытына туры килдек 19 елда. 1812 елгы ватан сугышына багышланган тематика 40-нчы урынга турып калган. Интерактив голосованиелар буенча. 40лаган площадкалар буенча 40-нчы урында килә. Без барып төшеп, тирәнләрдә курып җибәреп, халыкты үткәрә башлаган идек. Biz azna esinde, 10 gün esinde yaşadık. Bir azna esinde biz maydanda birinci orunga sağırıp qaytıp gittik. Buna bilahirgizmi, bizning bitinde Lübizar Harbiy Tarixiy klubuna 10 yıl bularak bizning компания һеҙҙең тураһында сюжетта төшөргән, был инде сюжет Рәлиә Сәхипгәрәевның. Мөмкин буһа шуны ҡарап үткәндән һуң кире әйләнеп ҡайтырбыҙ. Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Башҡорт атлыларының туған илде һаҡлауға индергән өлөшө ҙур. Билдәле булыуынса, 1812 йылда уҡ боронғо грек алиһәһе Амурға оҡшатып, француздар башҡорт яугирҙарына Төньяҡ Амурҙары тип атама биргән. Әлеге көндә ошо исем аҫтында беренсе башҡорт атлы полка Любизар Төньяҡ Амурҙары төбәк йәмәғәт ойошмаһы эшләп килә. Хәрби тарихи клуб данлы Төньяҡ Амурҙарының исемен мәңгеләштереү өсөн әүҙем алып бара. Быйыл улар Липецк өлкәһендә ойоштырылған Тирбон сиге 1942 йылдың эҫе йәйе тип аталған төбәк-ара хәрби тарихи фестивалендә ҡатнашып, Рәсәй геройы Миңлеғәле Шайморатов етәкселегендәге 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы яугирҙарын һынландырҙы. Ғөмүмән, ил азатлығы өсөн көрәшкән ҡаһармандарыбыҙҙың батырлығын хөрмәтләп иҫкә алыу акцияларынан ситтә ҡалмай Любизарҙар. Беҙҙең тарихыбыҙ бай. Беҙҙең халҡыбыҙға ғорурланырға урын бар. Һәм беҙ хаҡлы рәүештә олатайҙарыбыҙ менән хаҡлы ғорурлана алабыҙ. Шуны, ошо ғорурлыҡты беҙ йәш буынға бирергә теләйбеҙ. Беҙ ошоны иҫбатлап, быйыл Бородино яланында 1812 йылғы ватан һуғышының 210 йыллығын лайыҡлы ҡаршылап, ошо тирмәне алып барып,
4 башкорт атын алып барып, ошо байракты алып барып, дәррәү катнашып кайттык. Мына ошо турала без шатланып, күкрәк тутырып, хисләнеп әйткебез килә, һәм шуны мына әйтеп торабыз. Без быел тагыла лайыклы итеп 112-нче башкорт кавалерия дивизиясының 80 еллыгын билдәләнек. Уны без ошо данлыклы дивизиябызның Тирбун рубежында, бүгенге Липецк өлкәсенең Тирбун районына барып, хәзер инде быелгы елдан исәпләгәндә 3 ел рәттән барып катнаштык. Шулай итеп, без бушлыктарды тултырабыз, халкыбызның данлы юлдарын халкыбызның үзенә күрһәтергә тырышып яшәп ятабыз. Клуб ағзалары хәрби тарихи сараларда гына катнашып калмай, үҙҙәре лә төрлө дәүердәге хәрби тарихи костюмдарҙы, башҡорт яугирҙарының һуғыш ҡоралдарын реконструкциялай. Быйыл Любизар хәрби тарихи клубы үҙенең 10 йыллығын билдәләй. Юбилей уңайынан хәрәкәт ағзалары осрашыу да ойошторҙо. Итәксеһе Илдар Шәйәхмәтов иң әүҙемдәргә иҫтәлекле билдәләр, медалдар тапшырҙы. Башҡорт халҡына хеҙмәт итә. Әйткәндәй, был хәрәкәттең тарихы 90-нчы йылдардан ук башлана. Уға нигеҙ һалыусылары Рөстәм Исҡужин, Мәхмүт Сәлимов һәм Салауат Хәмиҙуллин. Улар әле лә клубҡа ярҙам итеп тора. 90-нчы йылдарда әле был клуб яңа сыҡҡан, берсе иң тәүҙә реконструкциялар менән алып барылды инде. Ға йөрөүҙе башладылар беренсе булып. Ул ваҡытта һәр берсе үҙенең аҡсаһына итәләр бит, бер инде теге спонсорға булмаһа ла улар үҙҙәренең ниләр менән табып, атлар табып, ниләр табып, төрлө формалар тегеү, ҡорал әҙерләп, төрлөсә улар реконструкцияларда. Беҙҙең ойошма туҡтауһыҙ эшләй. Бер ваҡытта да туҡталманы. 1-2-3 йыл ғына йөрөмәнек без Бородиноға. Эстафета от меня, от Махмута Салимова, от ныне покойного Камиля Рахимова, пусть земля ему будет пухом, от Салавата Хамидуллина, она перешла Ильдару Шаяхметову. Я тогда сказал, настанет момент, что на Бородинском поле будет стоять памятник нашим предкам. Это раз. Будут издаваться книги, будут создаваться фильмы. В Европе будут об этом тоже знать и писать. Ысынлап та, Любизар хәрби тарихи клубы төньяк амурдарының хәрәкәтен дауам итеп, башҡорт халҡының мәҙәни һәм тарихи мираҫын өйрәнеү, һаҡлау һәм популярлаштырыу менән әүҙем шөғөлләнә. Шулай уҡ йәштәрҙе патриотик рухта тәрбиәләүгә лә күп көс һалына. Мына шундай шәп сюжет ҡарап үттек. Һеҙгә оҡшанымы? Бик Был беҙҙең коллегабыҙ Рәлиә Сәхибгариева эшләгән. Беҙ бында сюжетта һеҙҙең нисек атман йөрөгән генә түгел, нисек ҡайҙалар йөрөгән урындар түгел, шуның араһында балаларҙы күреп ҡалдым мин әлеге мәлдә. Балалар ни эшләп йөрөй янда? Аталарының улдары бит алар. Без ундай улдарҙы бик күп үҫтерҙек, ҙурайттык. Юлай Ғәлиевтің улы, Мәжит Ибраһимовтың улы, мына Равил Өмөрғоловтың улы Мәскәүҙә йәшәй. Улар сынығып үсәләр, барғанда, килгәндә бер төрлө барһалар да, ҡайтҡанда бөтөнләй икенсе егеттәр булып ҡайтып китәләр. Алар армияла булалар, институттарда уҡыйҙар, яҡшы итеп аталарын, юлдарын ҡыуалар. Атанан күргән уҡ юнған тигән һүҙ шунан сыҡ. Беҙҙең төп маҡсат ана шул тәүҙә полк уландарын тәрбиәләү һәм ул полк уландарынан полк яугирҙәре эшләү. Тимәк, беренсе ул әлбиттә һеҙҙең төп маҡсат булып тора, тарихты балаларға еткереү тигән, дейбеҙ. Ана шунда атайҙар үҙҙәре күрәтә. Бында беҙгә һорау килгән WhatsApp-та, хәйерле кис, миндә был төркөмгә ҡушылырға уй бар ине тигән һорау килеп еткән. Һеҙҙең төркөмгә нисек ҡушылырға мөмкин? Ушулай нисек беҙ әҙерләнгәнде күрәләр ҙә, әҙерләнәһең. Юҡ, мәсәлән, бәлки һеҙҙең ултырған урынығыҙ барҙыр. Ултырған урыныбыҙ бар типне, беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ, шунда клуб. Клубтың бүлмәһе как таковой юҡ. Мына бөгөн мин ипподромда эшләйем. Унда ипподром миңә үҙемдең шөғөлөм менән ошолай йәшәтергә рөхсәт итте. Шуның өсөн клуб ипподромда дип әйтһәк тә әйбәт була. Ипподромда беҙгә йылы мөнәсәбәт тәрбиәләнә. Беҙ ҙә уға шатбыҙ. Шулай әйберҙәр ипподромда һаҡлана, ҡайһы бер өлөшө. Тирмәне бит өйҙә һаҡлап булмай. Көйә менән көрәшергә кәрәк. Шуның өсөн халыҡтың ярҙамына беҙ ихлас мохтажбыҙ, уның ҡушылып тороуына һәр ваҡыт шатбыҙ. Ошолай итеп һорау бирүҙәренә тағы ла шатбыҙ. Тимәк, ул беҙҙең кеше. Беҙ бит инде беләбеҙ, һеҙ бит инде
тарихты күрһәтеп кенә йөрмәйгез һәм һез яңа әйберҙәр ҙә булдыраһығыҙ был тарихи клуб. Мәсәлән, шул ук мәсәлән һәйкәлдәр асу. Мин белеүемсә, мәсәлән шул Гафури районында. Кызыклы гына үҙешмәкәр кимәлдә әйтәйекме, халык көсө менән тупланып Гафури районында Гафури пограничниктар исик буй һалдаттары Афганистан егеттәрен кушып, үземдең дустар, тиңдәштәрҙе йыйғылап, бик кызыклы гына объекттар төҙөп алдык 19-17 йылдарда. Улар Красносулда ла яҡшы гына урын таптылар поселокта. Едем буйында ла имәндәш яҡтарында ултырттык батырҙар урыхын. Красносулда Төньяҡ Амурҙары хөрмәтенә, үҙебеҙҙең табын олатайҙар хөрмәтенә. Улар оригинал исәпләнәләр. Улар ныҡлы эшләнгән, таштан, тимерҙән, шулай ныҡлы һәм ҡабатланма оригинал. Бүтәндәр менән ҡабатлап эшләмәйбеҙ. Ҡулыбыҙ үҙебеҙҙеке, художник беҙ үҙебеҙ. Уйлап сығарабыҙ, иптәштәр ярҙам итә, халыҡ ярҙам итә, административ көстәрҙә, мында ресурстарҙа машиналар, техника менән ярҙам иткән. Шуның был бер генә кешенең ултырып эшләймәй шуға тигән эшләнмәй ул. Бында команда эшләй инде беренсе. Халыҡтың ана шул замандың бер-береһен тоя белеү менән өмә технологияһы инде. Ойоша белеү. Кешеләр безгә ышанған икән, рәхмәт. Ана шул ышанысты аҡлай белеү. Эшләтә. Тағы ла һеҙ Бородино ялына ла барып ҡайтҡанығыҙ. Бородино яланында ла беҙҙең 2010 йылда һәйкәлебеҙ ҡоролдо, беренсе башҡорт атлы полкына. Бына быйыл барҙык юбилейға 210 йыллыҡты билдәләшеүҙә. Тирмәбеҙҙе, аттарҙы алып барҙык. Бына аттарҙы алып барғанда ипподром Минсельхоз менән берлектә ныҡ ярҙам иттеләр. Фонд социальной поддержки менән. Уларға рәхмәт әйтмәү мөмкин түгел. Бында без барҙык, біз күрһәттек. Ләкин аның артында тыл тора. Министерство культуры автобус бирҙе. Уларға рәхмәт. Минсельхоз, ипподром аттар биреп торҙо, машиналарын бирҙеләр. Улар күпме шундай ихлас йәшәп ярҙам итә икән. Тимәк, беҙҙең хәрәкәт әле йәшәй. Тимәк, беҙҙең хәрәкәт востребованный тип атала. Бына беҙҙең кешеләребеҙ, клуб ағзаларыбыҙ төрлө ерҙәрҙә йәшәйҙәр. Күмәк уҡмашып бер ерҙә лә йәшәмәйбеҙ. Өфөлә ҙур миллион ҡалалы ла мин генә йәшәйем дә, кем йәшәй? Юлайға Лөлөн йәшәй инде. Ул үҙе айырым бер мәргән уҡсыларҙы беҙ тыуҙырып, беҙ үҫтереп сығарған группаны йәшәтеп ята бит инде. Беҙ ҡорт көсө кеүек айырып, эшләтеп, матур итеп, күсте тәрбиәләп, автономный йүнәлешкә бирә алабыҙ. Тимәк, мәргән уҡсынына башлап ебәреүсе... Идея, исем ҡушып, концепцияларын яҙып, костюмлы сараларҙың нисек булырын күҙаллап ебәреүҙә беҙҙең башланғыстан Аллаға шөкөр йәшәп китте. Йәштәр команда итергә тейеш, идара итергә тейеш. Беҙҙең дә олораҡ быуын хәҙер. Беҙҙең икенсе мына ошо маҡсаттар бар мына. Бөтәһендә бер кеше өҫтөнә менеп ултыра алмай. Унда кешеләр була. Мәсәлән, Башҡорт аты тигән проект бар ине. Уның башҡорт атының да үсеп кисеше ошолай башҡорт атының сит яҡтарҙа барып данланып йөрөүендәдер тип уйлайым. Сөнки беҙ бит Липец өлкәһенә апардык башҡорт аттарҙы. Бородино өлкәһеләрендә йөрөтөп торабыҙ. Уны күрәләр, һоҡланалар. Мында Рауил Туғандың Өмөрғоловтың улы менән күрәһегеҙ. Мына был Трибун өлкәһендә Шайморатов бюстын асҡанда беҙ ҡатнаштык. Республиканы представлять иттек бит беҙ. Беҙ үҙебеҙҙе генә күрһәтеп тормайбыҙ. Беҙ үҙебеҙҙе күрһәтәбеҙ, әлбиттә. Унһыҙ мөмкин түгел. Ләкин нисек күрһәтәбеҙ? Беҙ республиканы представлять итеп күрһәтәбеҙ. Халҡыбыҙҙы күрһәтәбеҙ. Ҡурай, йыр-моңдар яңғырап тора. Был Красносулда беҙҙең ҡул менән эшләнгән эш. Ләкин анда пограничник иптәштәр, дуҫтар, Гафури районы үҙешмәкәр һәүәҫкәрҙәре, дуҫтарыбыҙ ҡатнашҡан. Ришат Шаймырҙанов етәкселегендәге дуҫтар ҡатнашҡан. Бына шулай итеп берҙәмлектә көс тип әйтһәк дөрөҫ була инде. Сөнки мына мин әле әйтеп бөтмәнем, иптәштәремдә әйткем килә. Ушалыла Мажит Ибрагимов йәшәй. Ул анда байраҡ тотоп күренеп тора, мына эргәлә тора. Баймаҡта Айдар Мажитов. Ростов-на-Донула йәшәй Мәхмүт Сәлимов. Польшала йәшәй Бела ҡалаһында Азат Кужин. Лейпцигта Ирек Байышев. Мына беҙ әле мында ошонда фотоны күреп ҡалдыҡ. Ул ҡуштауҙы һаҡлауҙа, яҡлауҙа ҡатнашҡан фото булды. Унда беҙ Шайморатовтың исемен алып барҙык ҡуштауға.
формалар кийип матур итеп. Чөнки просто кыскырып йөрүлә иш тормай бит. Уны һин нисек күрәтеп кайһы яктан төпләйһең? Нисек төпләргә кирәк? Шул безнең халкыбызның бай тарихын яхшы итеп күрәтә белергә кирәк. Менә без Липецк өлкәһенең сараларында әлеге бик аянычлы кайбер сакта махсус операциялар барган фонда эшләнек. Ләкин аны без лайыклы күрһәттек. Шул кирәклеген. Чөнки шуңа карап кешеләр аркаларын турайта. Шуңа карап кешеләр батырлыктар кыла. Безнең халкыбыз да шулай. Менә башкорт халкының костюмдар конкурсын терелтеп ибәрдек, күмәкләшеп Министерство культура итәкчелегендә. Уның башлангысында ошолай ирдәргә карата мөнәсәбәт, ирдәрнең костюмына карата мөнәсәбәт бездән башланган тиһәктә хата булмай, безгә ул артык нидә булмай, бернисектә. Ләкин уның башында ана шул башкорт халкының ирдәренең киеме, ул яугирдәр киеме. Башкорт халкының киемен булай гына усатып эзләп булмай. Димәк, Ул яуда эзләргә кирәк аны, яударда. һәм тарихи документларга Тарихи документларда, тарихи гравюраларда ирдәр күренгән икән, кантон периодында 100 елга якын халкыбыз яшәгән икән. Димәк, ирдәребез, алатайларыбыз тик хәрби тарихи кием киеп яшәгән. Һәм безнең халык хәрби тарихи бай тарихлы халык. Менә мин аңлавым буенча һезнең менә тарихи яктан киемдәрде тергезгәнбез тинегез бит инде. Был 1812 елдан алып хәзергәсәме, әллә унан алдагы елдарда ла һез карайсызмы? Унан алдагы елдарда кагылып китә. Мәсәлән, Пугачев Салават замандары, уга тиклем монгол периодтарын без өйрәнгәнбез. Ләкин уларны төпләп халыкка күрһәтер өчен, ана шулай махсус программалар, махсус проектлар уйлап сыгарып, вакытына алдан әзерләнеп дуру килергә кирәк. Мия шуны кызыклы, шулык әйтеп үттегез бит инде, Пугачев мәлендәге вакыттагы киемдәр, ватан һугышы һәм унан һуң бит инде яйлап кына безнең совет властына килгән сакта, һез күзәтеп барганда безнең башкорт киемендә ниндәй дә буга ассимиляция булган микән, юк микән? Үзгәрүләр. Юк, ул ассимиляция итеп булмай, ул заман үзгәреп тора, аның технологияләр үзгәрә. Мәсәлән, безгә бит инде икенче халыкларда тәэсир итә бит инде. Итә, ләкин башкорт халкы ушулай яшәп байый. Һәм заманына күрә ул архаик булып катып калмай. Ул гравюраларда, фотоларда, хәзерге заманда кинохроникалар хакланып бара, фотоларда хаклана. Ул заман үзгәреп тора. Уны яшәтеп хәрәкәткә китереп кенә торырга кирәк. Файдалы икәнен аңларга кирәк уны. Бу минеке түгел, бу миңа бүген кирәкмәй дип әйтү еңел. Бүген мин бу ус менән булашмаем дип әйтү еңел. Ләкин әгәр дә без яшәйбез икән, бүтән халыктар шул формула буенча яшәтәләр икән, без тик ятырга тиеш түгелбез. Мәсәлән, менә мин әйтеп кенә өлгергә тиешем. 100 еллык республиканы эшләгәндә безнең гаскәребез Ақтар яғыннасы лагерда үзенең гаскәрен төзүне, Ақтардың киемен киеп эшләнелә, үзенең эмблемасын тагып куйды. Бер ел үткәч кызыллар ягына сыктыла, шул киемдәр калды, эмблеманы үзгәртеп куйдык. Димәк, безнең халкыбыз ана шул эмблемалы, үзенең фикерләй белә, знактарын куя белә. Төрле заманда яшәй ала. Вана шулай. Үзеңдә халкыңды, ереңдә хаклар өчен безнең халыктың образный мышление, абстрактное мышление, эмблемалар менән яшәй белүләр кирәк. Шулай орнаменттар менән яшәй. Монда безгә хәбәр килеп иткән, хәерле кич, рәхмәт Илдар Гиндулла улына. Һезгә зур рәхмәт дигән, миңә лә бәхет тейде 2005-2008 елларда бул клубта әз генә булһа ла катнашырга студент елларында Төньяк Амурдары рух күтәренкелеген алдым. Олатайыма багышлап 112-нче кавалерия дивизияһы солдаты Валитов Кали Ахун улына хөрмәт менән Халитова Земфира Радик кызы дигән Муракалынан Күгәрсен районы архив бүлеге җитәкчесе дигән. Илдар агайга зур һаулык, озын гомер һәм инде һаулык. Рәхмәт. Ул безнең туганнарыбыз, ул студент сактарында матур итеп катнаштылар. Бик күп студентлар безнең аша үтеп сыныктылар. Уларга зур рәхмәт. Чөнки ошо клубтар, кружоктар булып кына барлыкка килгән әйберләр, хәрәкәттәр, улар шул үзебезгә
карата эшләнгән әйбер бит. Халыкка карата эшләнгән әйбердер. Бұл біріншіден, әлбетте, Әйе. ең зор байлықтың бірі ол матди байлық түгел, рухи байлық болып Әйе, тұрады екен. бул тәрбиянән килә, кешеләрдә менә шул тәрбияләргә, кеше һәр вакыт тәрбияләнеп торырга тиеш. Бер-беренә кеше ышанып, халык бер-беренә ябышып ятырга тиеш, ышанып торырга тиеш. Шул сакта безнең киләсәк буын безгә карата ышанып, ныклы буласак. Тағы ла үзегез, әйе, әлбетте, һез күп төрле сараларда катнашагыз. Бунан тыш, һез үзегез булдырган саралар бармы, юкмы? Әле бүген капыл гына әйтеп булып, бар инде, моны нисек үзем иҗади яктан булдырган. Өфөлә бер һәйкәл бар ул, үз эшмәкәр эшләнгән, үзебез. Калинин районының хакимияте һорау буенча. Ул ветерандар скверы дип атала Калинин районында, Первомай урамында. Онда бер солдат утыра, еңү солдаты дип атала. Менә ул кулларыбыз менән эшләнек. Һәйкәл парк скульптура дип атала, парковая скульптура. Ул 3 метрга якын зур солдат. Менә Өфөлә Украинаның бүген йере булды элек, хәзер инде Рәсәй территориясы менә Донбасста, Петровск каласында 2009 елда ук хәрби дан музейында эшләгән дәврдә данлы атлар юлы акциясында катнашып, мин үземнең иҗади фикеремне белдереп, шуны куәтләгән инделәр. Мин культуранан, хөкүмәттән эшлә, барып кайт дип. Мин шунда барып кайтып, командировка вакытында 20 көн эчендә 112-нче башкорт атлына яугерләренә һәм командирларына дип Петровск каласында һәйкәл курып кайткайным, граниттан. Демәк, бұл һездән килә инде. Башланган ана шул эшләр инде. Бер ой икенчесенә үсеп бара. Клубтың мин анда үзем җыйган хәрби киемнәрен алып бардым, кавалерийский киемнәрен алып бардым. Унда Украин Петровск укучыларын киендердек, уларга аша гирлянда халдырдык, матур итеп. То есть, менә ул бернең дә уйлап сараһың. Күмәк кешеләрһез эшләп булмый тагыла. Күмәклек кирәк, бердәмлек кирәк. Соңсын күп эшләр ана шулай бердәм булудан эшләнелә. Бүген менә бүген эшләнек дип утыра икән, тимәк без бердәм булганбыз. Менә эш вакытында әлбәттә һәр вакытта кыенлыктар да барлыкка килә. Буны әлбәттә һәр бер эштә лә бар. Буны аткарып сыгаруы кыенмы? Әллә бундай шәп команда угас рәхәтме? Кыен тибәте булмай. Уны кыен сактарда ул атайларды ла искә алып куяһың да, атайды ла искә алып куяһың да, улар үткән бит дип куяһың, шулай үтеп китә. Улар мисалы, атайлар мисалы, атай мисалы. Атай үрнәге. Монда беләһегезме шундай кызыклы гына тәкъдим дип әйтәм икән, тәкъдим дә түгелдән. Хәерле кич, хөрмәтле Илдар Нигъмәтулла улым. Һеҙҙе эшегеҙ хөрмәткә лайыҡлы, әлбиттә. Ләкин башлап киткәндә ярдәм ҡулы һуҙған, яҡындан тороп берләшкән дуҫтарығыҙҙы онотмаһағыҙ, бик шәп булыр инде дип яҙғандар. Мәтеп торам бит, һанап китһәм хәҙер ваҡыт та етмәйәсәк. Баяла әйттем, халҡыбыҙҙың егеттәре күп ярҙам иттеләр. Исемләп әйтә башлаған, мәсәлән, тәүҙә менә ҡапыл төшә Хәнән ағай Ишмурзин, Красной Солдан. Ул һәр ваҡыт еңел ҡулдан булып килде. Ярҙам иттеләр. Зиһен тарҡалып, ошолай ултырырға мәжбүр, таймаз итеп. Соңсын бик күп кешеләр ярҙам итеп тора. Сөнки юл сығымдарында бигерәк, мәсәлән, тәүҙәрәк аттарҙы арендаға алған ваҡыттарҙа. Ат бушҡа бирелмәй бер ваҡытта. Соңсын һәр детальдың, һәр ваҡыттың үҙенең бер факторҙары була. Һәм әлбиттә беҙ бөтә кемдәр ярҙам итә, барыһына ла ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Менә бөгөн бик мин рәхмәтлемен редакцияға һеҙгә. Сөнки тәүҙә беҙҙең ошо халыҡтың юлын башлап ебәргән кадрҙарҙы Рөстәм Исҡужин, Мәхмүт Сәлимовтарҙы күрһәтеп алдыҡ, күрҙек, уларҙы тыңланыҡ. Мин уларҙы менән бәйләнеште онотмағанмын. Менә улар заманынан, ул 90-нчы йылдар заманынан килә бит инде. 80-нчы йылдарҙың аҙағынан килә. Шуның бөгөн күп кеше әле белмәй. Бөгөн күп кеше әле костюмдар байрамы ҡайҙан сыҡты икән тиҙәр. Бөгөн аттарға иғтибар ҡайҙаныраҡ килеп сыға икән дип уйлап ултыралар. Менә ошондай хәрәкәттәрҙән күмәкләшеп, тыныс ҡына, берҙәм генә халыҡ булып
ойыша білуден сыға. Мгм. Мында енді тігі зур суммаларда керек болмай. Қайбір сақта бір кішіге, бір ойыштырусы кішіге телефоны ғана өзілмеген ейті. Мына мен көп осырақтағы сондай хәл. Телефоным өзілмеге ярарын деп кіна ерген сақта бір кіші, бір аңлаған кіші келіп сыға ярдам ету берелер. Сонда онда мына ол еш яшап кете. Анда өзің ұнытыла. Онда еш өзіңді де түгіл. Соң үшін бұйыл мына юбилейімізді қаршылап, суға бағышлап енді. Клубтың 10 жылдығына бағышлап. 10 жылдығына. Ниет етілгеніне Башқұрт атлы дивизияның 80 жылдығын білділеуді әуземлік көрсетірге. Һәм біз аны өлгөштік. Оны 11 октябрьда Совет майданында heykел алыстырылған сақта яңы кішілер келіп қосылдылар. Яңы кішілерге яңы ейіп тұрған, арлы-берлі ейіп тұрған киімдерімді кейдіртіп, біз дивизияның кәузеленішін көрсеттік. Тантаналар өшті біз анда гирлянда алдық heykел алдына. Іштер бейхисап баралырдыр енді. Барадың оған есік бар екен деп тұрғанда, қайнасқанда. Хөкүмәтебездә ярдәм итәргә тырышты, көч хәленнән килгәнсә. Менә министрлык культурабыз тоғры булып калды безгә, рәхмәт. Улар автобус бирделәр. Автобусны бит алу бик анхат эш түгел. Уга тоже гысым кирәк. Һәм әлбиттә бөтә республика халкына кемдер ярдәм итә, әлбиттә әйтергә кирәктер. Безнең вакыт килеп итә, һава торышы күрәтергә. Мөмкин бу республика халкын һава торышы белән таныштыргандан кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калагыз. — 27 декабря погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается переменная облачность, ветер будет неустойчивый и слабый, ожидается малая геомагнитная буря. Температура воздуха ночью составит 9-11, днем будет 16-18 градусов ниже 0. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Успейте забронировать путевку в санаторий «Зеленая роща» до конца года. Отдыхайте в январе. Лечение, питание, проживание всего за 2550 рублей в сутки. В новогодние праздники хочется кататься на коньках, играть в снежки, колдовать на кухне. Но больше всего хочется лежать на диване и смотреть хорошее кино. А теперь это еще и выгодно. Только в видеосервисе Винг вы смотрите кино, мы платим. Получите 500 рублей за любые 3 фильма. Поставишь следующий? Пультик подашь? Включайте праздники. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru.
Впервые в Нефтекамске живая акула и другие уникальные морские обитатели. С 20 декабря ежедневно МФК «Урал», 2-й этаж. Успей поймать свою мечту. Новая квартира в комплексе «Город природы» по новогодним ценам. Подарки всем покупателям. Бытовая техника, мебель. А для самых везучих год без оплаты коммунальных платежей. «Город природы» от Darsh Development. Хәйр сәгатә, хөрмәтле достар, һез Уфа вакыты тапшыруын карайһыгыз һәм без бүген Любизар хәрби тарихи клубына 10 ел дип тема алдык һәм ысын күңелдән был клубты котлайбыз. Бүген бездә кунакта уның җитәкчесе Шәйхмәтов Илдар Гыйндулла улы. Без һезнең менән эфир дәвамында ошо клуб ниндәй эшләр башкарганын әлбиттә без карап үттек, буның идеологиясын да аңланык. Мына 10 ел бит инде. Берлегәндә шундай шәп даталарның бере, шундай шәп юбилей булып тора. Яшь булуга карамастан, ниндәй дә буга һез хыгымта яйһә йомгак эшли аласызмы, юкмы? Ошо дәврисендә. Үземсә әйтә алам. 10 ел ул күп тә түгел, бер уйлаһаң. Ләкин 10 ел эчендә актив, дәррәү халык кимәлендә, республика кимәлендә халыкара кимәлгә сыгып эшләгән клублар әле якын тирәләр юк дисәк тә була. Без гомумән үзебезнең хәрәкәтебездә хәрби тарихи клуб буларак Россия кимәлендә Россиянең еңел кавалериясын, легкий кавалериясын күрһәтә алдык, шул кимәлде күтәрдек һәм тиңдәр арасында тиң булу кимәленә өлгәштек. Буны дөрүмләштереп әйткәндә, без байканык Европаны, Лейпциг, Венгрия, Франция ерләрендә булдылар безнең егетләребез. Кытайга ла барып сыктылар. Угатыр ату тергеду процессларында. Шуны әйтергә алам. Бәләкәй зурмы, ниндәй генә кимәлдә булмаһын, без республикала эшләгән эшләребезне бәләкәй дип әйтмәйбез. Уның зур фестивальләрендә катнаштык. Шул фестивальләрдән кайбердә оештырырга идеяларын, процессларын башлай бердә катнаштык. Күп әйберләр безнең даже совпадение булды мына. Мәсәлән, без Тербун өлкәсенә киттек. Анда башкорт аты байрамдары әзерләнеп тора иде. Без Байрадынога киттек. Мында үзенчә бер төрле саралар була. Шуны совпадение булган сактала без күңелебез тыныч, халкыбыз менән бергә булдык. Мәсәлән, Европала 2011 елдан ныклап башланып киткән иде. Европала Лейпцигка бару. Унда ситил походтары дип аталган. Унда халыктар хугышы дигән исем менән аталган хугыштың даталарын Европала билдәләйләр. Менә шунда яшәп яткан якташларыбыз менән бәйләнештәр оештырылган. Менә ситил кешеләре ничек карай буга? Кызыкынып караймы? Кызыкынып карай. Бер ничек карай дигән сорауга мин хәтта аптырап китәм. Позитивтан башка бер ничек тә карамай. Яхшы карай. Хокланып карайлар. Чөнки бәлки кеше битендә һәр бере үзенчә була һәм битарафлык та булырга мөмкин бит инде. Мин шуга Юк, алар хокланып карай башкорт халкына. Анда безнең якташтарыбыз яшәй дип әйтә башлаган инде. Анда Ирек Баешев, Ясур Юрышбаев яшәп кайтты. Без ул егетләр менән тыгыз бәйләнеш эшләп, кызыклы проектлар дәвам итеп ятабыз. Мәсәлән, Лейпцигта башкорт атлы полкларына багышланган музей, бер музейсендә, тарихи крайдойрану музейсендә, Лейпцигтың музейсендә бер уголок, бер зур стенд безгә багышланган. Без анда экспонаттар биреп калдырганбыз. Онда яхшы итеп ул мөеш эшләп тора, туристларны ылыктырып тора. Шулык эште китап рәссамы буларак, графика буларак, художник рәссам буларак Азат Кужин Польшада эшләп ята. Ул бик кызыклы проектларны тормышка ашыра. Мәсәлән, балаларга Дөнья гамурлары Любизар исемле буяк китаптар сыгарып 11-12 елларда без бергә бер проект эшләгәнник, менә әле быел тагы бер нәмә сыгарды ул. Мәдәни кимәлдә, сәнгати кимәлдә менә безнең егетләр эшләп яталар дип
һанап үткем килеп утырайын. Шуны әйтәм. Шундай проекттар бар. Параллельный рәвештә Амантай иҗади оешмаһы менән берлектә эшләйбез. Ана Рафаэль Амантайның үзенең оешмаһы бар. Амантай дип атала. Иҗади үзәге. Һәм ул үзәк аша безнең бер төркем егетләр ана шул президент грантына проекттар биреп тә халыкка тәрбия яктан, мәгърифәт ягынан наглядный пособиелар эшләп дәвам итә. Менә безнең хыялдарыбыз да бар. Ул хыял тукталһа, эштә туктала бит инде. Менә мин яңгына хорырга әйткәнмен, һез йомгаклап әйтеп торабыз бит инде 10 ел. Үзегез нинди пландар корып яшәйсез хәзерге мәлдә? Нимәмә хыялланагыз? Хыял бар. Менә безнең әзер яталар Нәсүр Юрышбаев эшләгән киносценарий ята. Безгә спонсордар, ирекле спонсордар табылган инде ул. Вот ада шул кино күптән килеп сыгыр инде. Европа тарихында 200 ел дип атала условное название. 200 лет истории Европы. Вот. Был ни хакта буласак? Без менә Европаны йөреп кайттык бит. Алатайлар Европада булган. Арасында 200 ел айырма ята. Элекке заман һәм хәзерге заман башкортлары ничек Европаны айкаган, байкаган. Мәсәлән, безнең башкорт халкының беренче полкы Голландияны коткаруда катнашып данлы юл үткән, Голландиялы һәйкәл баракка килде. Менә хыялыбыз бар ничек? Әйдәгез халык күмәкләшеп республикабыздан Совет мәйданы менән генә тукталып калмайык әле. Төньяк Амурдарына Өфөлә һәйкәл курайык, дәвам итәйек шул эштә. Ул бит 10 еллык ул идея яшәп ята инде. Кайда булды шул идея? Өфөлә Төньяк Амурдарына 20 башкорт полкына һәм шул исәптән Өфө пехота полкына ла һәйкәл юк. Кәрәк ул һәйкәлдәр. Мен менә тагы бер хыялда әйтә биреп куям инде. Ул президент грантына тапшырылган. Хыял бар. Мәсәлән, башкортлардан хәзер менә без атлы гаскәри сафтарын эшләп өйрәндек. Мен ана шуны музыкалы гаскәр һыбайлы оркестрга әйләндерүле хыял итеп яшәп ятам. Ничек килеп сыгыр, тормыш күрһәтер. Хәл вакыйгалар. Менә һез әйттегез бит инде Европала күп безнең бит инде башкортлар бар эшләп яталар дип. Европалагы булган архивларда башкортлар турында мәгълүматлар күпме, юкмы? Беләле безнең аспиранттар Петербургда юньләп өйрәнеп үтмәгәннәр. Шул көй ята архивлар, рулон ята. Анда дипломниктар гына түгел, аспиранттар кирәк. Әгәр диплом икән, ысын серьезный дипломниктар кирәк. Чөнки барып тикшереп, асып карайһы эшләр ята. Мәскәүдән генә түгел, Петербургның архивында, Европаның архивларында яталар, гравюралар, анда хатирәләр яталар. Күптәре тәрҗемә ителмәгәндер бәлки. Менә безгә алып кайтырга кирәк республикага шул мәгълүматларны. Менә быел Бородинола булдык, музей менән тыгыз бәйләнештә яшәйбез. Корнеев Игорь Викторович менән, Валерьевич менән. Улар башкорт халкын хөрмәт итеп торалар. Менә 10 ел элек мин Бородино музейына ук бүләк иткән идем. Менә әгәр дә инде средства минем безнең булһа иде дип уйлыйм, клубтың үзенең сәнгати эшкә халырга, остага заказ түләргә. Улайга калһа мин осталарга укхазак заказать итеринем дә, тагыла алып барып бүләк итеринек торжественный рәвештә. Чөнки менә монда бердәмлек кирәк. Бердәмлек була, әлбәттә бөтәһелә була инде. Хыялдар күп, бердәмлек кирәк. Безгә карата мөнәсәбәтләрнең шулай ыңгай яшәүе кирәк һәр вакыт. Без хезмәт итәргә һәр вакыт әзербез, һау сәламәтбез. Һез менә тарихи клуб буларак бит инде архивларга мөрәҗәгать итәгез һәм әлбәттә безнең галимнарның публикацияларына өйрәнеп ятагыз. Күпселек рәвештә безнең кемдең эшләренә һез күз салагыз? Өйрәнгән без Усмановты, өйрәнгән без Асфандияров агайды, Анвар агайды. Безотосный Европала, Мәскәү ягындагы Рәсәй кимәлендәге федерал һәм Европа кимәлендәге тарихчыларга мемуарларда яхшы карарга кирәк. Безнең үзебезнекеләрне уларды әле архивлардан ныграк өйрәнергә кирәк әле. Менә популяризациялау өлкәһендә кем әле Газизович Калугала яшәй.
Асфатуллин. Вот, ул халыкка жеткирүүдө үзүнчө күч салды, популярлаштырып. Шулай булса әле халкыбыз кайсыкта даталарды бутап куя, нелер, цифрларды бутайт. Бер урында 28 полк, бер урында 20. Бир әйтәбез. Халыктын полктары күп булган. Уның тылдала калган полктары. Шул. Ләкин боевой порядокта, алгы фронтта 20 башкорт полкының исеме теркелеп калган. Мына факт. Бул инде документально. Менә без документ менән ишетеп бирәнгәс, документ реконструкциясында торгас, документ менән күренгән әйберләрне күбрәк әйтәбез. Төвәл әйтәбез. 20 башкорт полкы дип әйтәбез. Аның 8 кайдан тиһәләр? Ана шул янында булган 2 мишәр полкылар, 2 типтәр полкылар, 2 Урал полкылар һәм башка полкларга кушылып китәләр. 28-гә барып баса инде. Һез әйттегез бит инде, Любизар хәрби тарихи клуб бит инде. Һез катын-кызларның да әйберләрен өйрәнәһегезме, юкмы? Тарих дөйем өйрәнәбез. Бер-береннән аерылгысыз бит ул. Хатын-кыздың тарихи киемендә ялтыр укалар бар икән. Ул ирдәреннән калган хәрби десаулдардан, сотниктардан торып калган, тылга кайткан, тыныч тормышка күскән билдәһе бит ул. Шул күсеп килгән. Шул кимәле. Уның хатынының киеменә карап, ирен билдәләгән күргәннәр, иреннең чинын, вазифаһын хатынының киеменә карап белгәннәр. Безнең кызганычка каршы вакыт тамамланды. Беренчедән һезгә сын күңелдән ошо күркәм юбилейгыз белән кайнар котлайм. Һезгә зур рәхмәтемне белдерәм. Шулай дип вакыт табып килгәнегез өчен һәм бу эфир кемдер безне караган, бөтәһенә лә фәһемле булгандыр дигән өметтәмен. Һезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен. Амин, һезгә хөрмәтле дуслар, хушлашам. Зур рәхмәт безнең белән. Яңа ел менән. Яңа ел менән.